Акбарсдомнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9% башлап. Һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Төзелеше 10 елга сузылган МЧС комплексының соңгы йорты бу. Бүген аны кулланылышка тапшырдылар. 570 фатир хуҗасы якын көннәрдә күченә алачак. Йортны төзеп бетерергә федераль программа ярдәм итә. Бүгенге ачылыш тантанасында Мәскәү кунаклары да бар иде. Команда в Республике Татарстан Татарстанда алданган өлешләп түләүчеләр проблемасын хәл итүгә бик җаваплы карыйлар. Шуңа һичшиксез соңгы йортта тиздән әзер булачагына ышанам. Бу йорттан Чуйков урамындагы ишек алдына күчәбез. Ул бүген кулланылышка тапшырылды. Президент программасы буенча циклендерелгән. Кытларга ул үзе шәхсән килде. Элек бу урында Савин авылы була. Шуңа күрә циклендергәндә агач стилен кулланалар. Алла берсә, без киләчәк бер 3-4 елда республика буенча бу программаны тормышка ашырабыз. Ишек алды ул кешенең иртән торгач та чыккан урны. Көндез ул шунда була һәм кичен һәрберебездә шушы ишек алды аша өйгә кайтабыз. Бу йортларда 1300 кеше яши. Ишек алдыбызны танырлык түгел. Картларга да, олы кешеләргә, өлкән кешеләргә дә утырырга, ял итәргә бик рәхәт монда хәзер. Матур балалар белән йөргәндә дигән бик уңайлы, чиста, яшеллекләр күп. Площадкаларда бик матур әйбәт. Монда нинди генә уеннар юк, качелеларда төрле лазилка шикелле балаларга менә мин малай бик ярата шундый җирләрдә уйнарга. Яңа Савин районында бүгеннән яңа парк ташли. 7-нче шәһәр хастаханәсе янында Акчарлаклар күле эко-зонасы ачылды. Монда пациентларны тернәкләндерү өчен ял зоналары булдырылган. Монда булган технологиялар инде без аларны инде 2013 елдан башлап без ул технологияны бина ишендә эшлибез, отделениедә. Хәзер бүгенге көндә безнең шундый возможностьлар бирелде безгә шул ук технологияларны урамга чыгарып эшләргә. Безнең параллельно физик реабилитация гына бармый, аэроион реабилитация дип әйтик инде, һава сулау. Әлеге паркның ачылышын 7-нче хастаханә пациентлары һәм табиблары гына түгел, якын тирәдә яшәүчеләр дә зарыгып көтә. Бүген безгә хәбәр итүләренчә, аларга да монда керергә һәм шөгыльләнергә ярыячак, әмма билгеле бер вакытта гына. Минем үзем өчен инде тренажерный комплекс бик ошады. Алар минем өчен җайлырак. Шөгыльләнәчәксез инде. Алла теләсә, обязательно килеп шөгыльләнергә тырышабыз. Балалар өчен зона, зурлар өчен зона отдыхы бик матур. Көн сайын монда гулять итәргә чыгарбыз. Монда парк безгә бик кирәк иде, чөнки монда бик матур, йөрергә дә була. Ял көннәрендә чыгып, кырыйларда монда парклар юк бит инде. Бик матур ясаганнар. Монысы зур Кызыл урамы 57-нче йорт ишек алды. Бүген монда күренекле татар язучысы Кауи Нәҗми һәм аның тормыш иптәше, тәрҗемәче Сәрвәр Әдхәмова истәлегенә хәтер тактасы ачылды. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев бу ачылышның республика көненә туры килүен аерым билгеләп үтте. Ул үз чыгышында 31 ел элек булган мөһим вакыйгаларның тарихи әһәмиятен ассызыклады. Шушындый көнне бик шәхесләребезне искә алу үзе бер мөгъҗиза дип әйтергә. Бүген бит инде дәүләт суверенитет турында декларация кабул иткән көнебез бит инде. Үзебезнең хокукларыбыз турында бөтен дөньяга, бөтен Россиягә, бөтен Союзга шул чагында декларация кабул итеп, без әйттек турыдан-туры. Без бу ала торган хокукларны тормышка ашырачакбыз дип. Аллага шөкер, ул шул чагында Россиядән кала бит без икенче булып үзебезнең хокукларыбыз турында җиткердек. Россиягә, Союзга ул чагында, бөтен дөньяга шуны аклыйбыз бит. Тик зур рәхмәт әйтәсем килә барыбызга да, бөтен татарстанларга шушындый бәйрәм көнне. Барыбызга да исәнлек, саулык, иминлек без булдырабыз. Кауи Нәҗми белән Сәрвәр Әдхәмова татар халкы өчен зур хезмәт куйган шәхесләр. Быел Кауи Нәҗминең тууына 120 ел. Ул 30-нчы елларда ТССРның язучылар берлеген җитәкли. 40-нчы елларда ТССРның югары совет депутаты булып сайлана. Кауи Нәҗминең тормыш иптәше Сәрвәр Әдхәмова балалар өчен төрле телләрдә язылган әсәрләрне татарчага тәрҗемә итә. Республика көне, шәһәребез көне, ул зур бәйрәм. Шушы бәйрәм көнне шундый зур матур тантана безнең Кауи Нәҗми Сәрвәр Әдхәмовага
исемнәрен мәңгеләштерәбез. Алар безнең милләтебез өчен, республика өчен бик күп хезмәт кылган кешеләр. Хәерле сәгатьтә изге эшләребезне Ходай Тәгалә кабул итсен. Минем горурлыгым бик зур. Ну, шундый истәлек кала бит безнең балаларга кала, безнең оныкларына кала. Казан халкы һәм кунаклары өчен тагын бер яңа мәйдан Урам экстрим паркының тагын бер өлеше ачылды. Ачык һавадагы парк былтыр җәен ачылган иде. Хәзер исә егет-кызлар монда ел әйләнәсе шөгыльләнә алачак. Мәйданда Air Park, Street Plaza, Beton Bowl һәм Skate йорт кебек зоналар бар. Казанның туган көненә чираттагы бүләк Кремль яр буеның яңа 2 участогы ачылу. Аның берсе Татарстанның милли китапханәсеннән башланып Миллениум күперенә кадәр дәвам итә, икенчесе Кремльдән Киров дамбасына чаклы. Рания Абдрахманова, Руслан Хаснетдинов, Айгөл Бәдретдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.